кайчан җырлый башлаганын белсәң, име? Ул җырчы түгел. Скажем, менә шул килә инде гел. Әниең җырлый димсең соң син? Ул үзе өчен генә инде теге алай да нитеп түгел, теге бик бик теләп түгел. Караңгы төн, якшы атлар кирәкләй үтәргә. Казанга ничек килдең син? Пароход белән килдеңме, поезд беләнме, машина? Җәяү. Җәяү. Конечно. Кая хәт? Чаллыга хәт җәяү инде, пристаньга хәт. Әйе, без без бер бер вакытта да ни белән йөрмәдек. Безгә бирмәделәр дә аны. Кайбер теге жәлләгән бер олырак кешеләр була бит инде, алар утырып алып бара инде утырып. Теге ничек синең акчаң булды икән, ә килергә килгәч бит ашарга кирәк, эчәргә кирәк. Авылда ул вакытта акча юк иде бит. Җырлыйсың инде, менә гел җырлап торырга кирәк. Шул шунда бирәләр менә, үзләренең әйберләрен дә бирәләр шунда. Өйдә җырлап йөрисең менә өйдә көн саен. Тик томалга җырлап йөреп булмый инде. Барыбер эштән генә көйләп йөрисеңдер инде. Юк. Бер нәрсәләр искә төшсә, шунда җырлап җибәрәсең инде. Теге специальный җырлаулар юк инде кая. Менә бүгенге көндә күңелеңә яткан җырчылар бармы соң менә күңелеңә? Булганда да онытылып киткән инде. Искә төшерә башласаң, шартларсың. Салаватны ишеткән бармы? Салават ничә яшендәме? Салават ничә? Анысы исемдә кала. Салават Салават ничә яшендә? Камчатта гына бөрке башында. Булган ир, әнә шуны әзрәк нитәек. Үзебез өчен генә. Менә язганнар инде, Илһам Шакиров дип. Кем язгандыр? Ник язганнар? 80 яшь булган әле. Миңа 80 яшь булганда юк, алдылар. Миңа 80 юк дигән. Юк, миңа 80 юк. Алдылар. Дорогому Ильгаму Шакирову живите сто лет дип язып куйган. Әз бит ул, әйбит 100 ел. Конечно. Әз бит ул, 100 генә. Өч кирәк. 300 мең. Ие. Куйган матур булсын әле. Нәрсәне? Галстукны матур итеп куйган. Галстук дигән галстук. Юк, безнең авылда галстук диләр. Алдалама. Безнең авылда галстук. Галстук. Чәй эчәбез бал белән, бала чагалар белән. Бала чага. Бала чага Алтыҗан, Әхмәт Нәҗип Закирҗан. Әхмәт Нәҗип Закирҗан, иң беренчесе. Эй, аны тапмак бик күп иде. Онытылган. Илһам агай, кайда җырлау рәхәтрәк, авыл клубындамы, опера театрындамы, Камал театрындамы, Кремль сараендамы? Әйтимме? Әйе. Мунчадамы? Ни, не. Мунчада. Халык булмаган җирдә. Әйе. Халык милли моң тавышны саклау өчен или шул белән шундый җырлау өчен консерваториядә укырга кирәкме, юкмы? Белем алырга. Консерват, консерваториядә укырга кирәк, конечно. Так. Обязательно. Ә югалтмыймы менә, югалтмыйсыңмы миллилекне? Это, это у нас, это у нас одно и то же. Һәммәсе хәзер соңгы елларда бигрәк тә инде бөтенесе шул бер төрлерәк җырлый башладылар. Ай әле бик еракта идек без, 70 чакрым җирне килдек без. Ак калфакның табылган чагы, Ак калфакның табылган чагы. Моң нәрсә бу? Моң дигән нәрсә бу? Менә сезнең күренештә нәрсә ул? Моң дигән нәрсәме? Әйе. Моң ул. Ну, әзрәк әйтеп, ачыклырак әйт әле. Юк, аны исеме юк аның. Ул татар теленә генә хасмы? Да, конечно. Татар теленә генә дип менә татарча гына булмаска урыс урыста булырга мөмкин. Ну, менә шундый моңлы ни булырга мөмкин. Җыр, җыр, җыр. Ул урыста җырлап бара бит, димме? О, какая хорошая песня дип оптап калалар. Шул үзенә ошаган була. Лайра райра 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 лайра райра.